Районыбызда илге танылулы Бүйүк Ватан сугышы батырларын онытмый. Аларның исемнәрен мәңгеләштерү җәһәтеннән гаять зур эш алып баралар. 7-нче тапкыр Советлар Союзы герое Әнвәр Абдуллинның якты истәлегенә багышланган йөзе буенча ярыш бик матур дәвам итә. Ул ел саен Бөек җиңү бәйрәме алдыннан үткәрелә. Анда катнашучылар саны да елдан-ел арта бара. Быел да әлеге турнир югары яркәйнең 2нче санлы балалар һәм яшь-үсмерләр спорт мәктәбендә зур оешканлык белән үтте. Анда Илеш, Бүздә, Кушнаренко, Татарстанның Актаныш районнарыннан 130 яшь йөзүче катнашты. Чарага җыелучыларына район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин сәламләде. Якташыбыз Әнвәр Абдулла улы белән горурлануын белдерде. Яшь спортчыларга герой кебек батыр булырга чакырды. Әйтергә кирәк, мәктәптә спорт белән шөгыльләнү көчле булу өчен төрле бун вәкилләренә барлык шартлар да тудырылган. На сегодняшний день занимается у нас 345 детей в секциях по плаванию. С ними работают 5 тренеров-преподавателей высшей категории. Также активно посещают наш бассейн различные категории населения. Есть доступ для всех категорий населения. Бассейн располагает 2 чашами, большая чаша и малая чаша. Имеется также сауна, тренажерный зал, зал для борьбы. Мы работаем ежедневно, без выходных. Созданы все условия для занятий спортом в нашей спортивной школе. Бәйгедә катнашучылар яшь категорияларына карап 25, 50, 100, 200 метр аранны брас ирекле стильдә һәм комплекслы йөзде. Һәр яшь йөзүче җиңү өчен бар тырышлыгын салды. Герой кебек батыр, көчле булуын дәлилләде. Хожу на плавание я уже 4 года, побывала в республиканских соревнованиях в Салавате. Мое первое место я получила в Нефтекамске и в Актанышске, в Буздике еще. И я очень люблю плавать. Это для меня как хобби, можно считать. Мне очень нравится плавать. А вот ты знаешь про героя Советского Союза Әнвәр Абдуллина? Да, я знаю. Он герой для меня. И он герой Советского Союза, я про него немало слышала. Я хочу быть как он, независимый и очень сильный. Я уже в бассейн хожу 8 лет. Меня сегодня тренер пригласил на такие соревнования в честь Амбара Абдуллина Амбаровича. Это великая честь для меня. Этот человек стал героем Советского Союза. В честь него поставили несколько мемориальных памятников в нашем селе Верхнеаркеево, в Уфе и в деревне, где он родился, в Думей. И в честь него открыли школу. Этот человек участвовал в Великой Отечественной войне от начала до конца, получил 4 ранения, отбивался от большого натиска танков. Когда я начал плавать, у меня было такое ощущение, что я в своей среде, как рыба в воде. Плавание просто мне хорошо удается. Естественно, каждый человек хочет стать, как он, великим героем. Гомум нәтиҗәләр буенча Илешләр якташыбыз исеменә тап төшермәде. Барлык призлы урыннарны яулап, иң күп очколарны җыеп, 1нче урынны яулады. Актаныш йөзүчеләре 2нче, Кушнарен спортчылары 3нче урыннарны бүлеште. Кан һәм күз яшьләре белән яуланган бөек җиңүне бүләк иткән герой батырларыбызны, Муса Гәрәевне, Әнвәр Абдуллинны безнең онытырга хакыбыз юк. Әлбәттә, яшь-үсмерләрнең районда туып үскән геройларын белеп үсүләре, аларга тиңләшүләре күңелне куандыра. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.